Андыйлар турында сәхнәгә җаны белән береккәнделәр. 20 елдан артык коллективны осталарча берләштереп иҗат итүе дә шул хакта сөйли. Сүз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры режиссеры Рәшит Заһидуллин турында бара. Вата хакына, кардәшлек хакына, әгәр бүген үзем кәфен кайда, шул күлмәгем кәфен булсын. Төрле жанрларга кыю рәвештә тотынып, һәрбер әсәрнең эчке дөньясын зур осталык белән ачып, ул театр сәнгатендә гаять тере һәм кызыклы спектакльләр куя. Барысы да 1993 елны Кәрим Тинчуринның хәйләсез дөнья файдасыз әсәре буенча куелган спектакль белән башланып китә. Әлбәттә, ул килгән вакытта яшькә малай шикләнебрәк кабул иткәндер. Борчаткан скептический, нәрсә эшләр икән бу малай яшькенә дип. Ләкин аның иң беренче спектакле хәйләсез дөнья файдасы булды Тинчуринның. Ул анда үзенең диплом спектакле. Ул шок катырды анда. Әлеге шәхес турында төрле сүзләрне ишетергә була. Имеш ул авыр холыклы, кырыс, усал. Әмма театр коллективы Рәшит Муллагалиевичның нәкъ менә әлеге сыйфатлары турында аеруча үз итеп сөйли. Бигрәк тә яшьләр ярата үзен. Дөрес ул таләпчән, әмма ул усал түгел. Һәм менә минем әнием шундый фраза әйтә: дөрес усал. Дөрес вакытта, кирәк вакытта усал. Юкка гына усал түгел. Укымыйсың икән, ул таләп итә. Шуңа күрә таләпчәнлеге аны шуннан да сизелә бигрәк тә. Без училищега кергәндә 18-20 кеше кердек, 9 кеше чыкты. Безнең иң беренче укытучыбыз безгә хәзерге вакытта иң якын кеше без булган әйткәндә, безнең өчен һәрберебез өчен, менә аның студентлары өчен икенче әтидер дип уйлыйм инде һәрберсе. Минем өчен шәхсән шулай. Училищедан алганда 10 ел булды. Нәрсә генә дип әйтергә, мин ул кешене кайсы яктан алсаң да, ул минем өчен һәр яктан да камил кеше. Режиссер буларак та, актер буларак та, чөнки актер да булып эшләгән. Шуңа күрә дә инде безгә аның белән бик уңайлы эшләргә, безнең өчен инде ул иң талантлы, иң камил режиссер дип безнең театрда барлык артистлар өчен дә шулайдыр дип уйлыйм. Төрле һәрбер дәресе аерым бер вакыйга. Аның һәрбер куйган спектаклендә без нәрсәгәдер өйрәнәбез, нәрсәгәдер ул безне спектакльдә роль уйнарга гына түгел, тормышта үзебезгә тәҗрибә тупларга да бик нык ярдәм итә. Аның өйрәткән киңәшләре ул сәхнәдә генә кирип калмый, ул безгә бөтенләй тәэсир итәдер дип уйлыйм инде. Кешене тәнкыйтьләгәнче, аның аяк киемен киеп, ул йөргән юллардан барып кара дигән әйтем яши халык телендә. Нурихан Фаттахның Итил суы ака торыр әсәреннән алып, Шекспирның Гамлетына хәтле барып җитүче режиссер бары тик игътибарга гына лаек. Аллага шөкер, Рәшит Галиевичның спектакльләре бик күп. Ул безне укыткан дәврдә үзенең 93 елда беренче спектакль, бик зур спектакль Нурихан Фаттахның Итил суы ака торыр дигән спектакльгә ул безне ул вакытларда уже массовка кертеп җибәрде. Әле менә күптән түгел Рәшит Галиевичның 50 яшьлек юбилее булып узды. Аңа исәнлек, саулык, әлбәттә барлык төркем илдәшләребезнең исеменнән котлыйм. Аңа исәнлек, саулык, тынычлык, татулык, әлбәттә инде иҗади уңышлар, тамашачы мәхәббәте насыйп итсен. Матур спектакльләр үз команда булып торсын, театрыбыз яшәсен, үссен.